Исәмсіз эфирда пәнжі шәмбі күн яңылықлары студияда Розы Хабибулина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Еш оқытушыларға үстәмә түләүләр, мәгариф системасындағы үзгәрешләр Чаллыда август конференциясы узды. Хәрби хезмәткәр кызы белән очрашты. Чаллыда 3000 бала дөньяга килде. Еш оқытушыларға үстәмә түләүләр, мәгариф системасындағы үзгәрешләр, шулай ук шәһәрдәге иң яхшы мәктәпләр һәм балалар бакчалары. Бу һәм башка күп нәрсәләр турында Яр Чаллыда ел сайын уздырыла торган август педагогика конференциясында фикер алыштылар. Анда Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин, шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгдиев та катнашты. Конференция башланыр алдыннан традицион күргәзмә ачылды. Темаларның берсе Чаллының 400 еллыгы. Юбилей 2026 елга туры килә. Катнашучылар бу айдан үз проектларын күрсәттеләр. Все сделано вручную детьми. Видите, вырезано ажурно. Здесь у нас наши достопримечательности города Набережные Челны. СВО темасында игътибарсыз калдырмадылар. Чаллының күп кенә мәгариф учреждениеләрендә балалар педагоглар белән бергә коры душлар ясыйлар, шәйләр һәм башка күп әйберләр әзерлиләр. Говорят же, среда воспитывает. Это вот как раз среда, которую вы создали в своем детском саду, воспитывает наших детей с детского возраста патриотами нашей страны. Конференцияда мәгариф системасы проблемалары турында да сөйләштеләр. Мәсәлән, яшь укытучыларның мәктәпләрдә тоткарланмау очраклары турында. Нәкъ менә шуның өчен остазлык программасы эшләнгән. Яшь укытучылар бер эш ел эшләп, кайсы берсе китәләр. Безнең өчен, конечно, бу бик зур проблема. Шунда өйрәтәбез аларны ничек мәктәптә эшләргә. Моннан тыш Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин яшь укытучыларны җәлеп итү өчен өстәмә түләүләр турында да сөйләде. 3 ел дәвамында алар ай сайын 10 000 сум өстәмә акча алачак. Пустяки, чтобы их поддержать за аренду жилья, за аренду квартиры в размере 20 000 рублей. Получается, мы будем покрывать 350 молодым учителям вот эти расходы. И еще придумали жилищный сертификат по 1 000 000 рублей. Шулай ук Илсур Хадиуллин хәбәр иткәнчә 1 сентябрьдән барлык мәктәп чатлары милли мессенджерга күчә башлаячак. Бу елдан чит ил гражданнарын мәктәпкә кабул итүнең яңа кагыйдәләре үз эченә керде. Аларга Россиядә булуларының законлыгын расларга һәм рус телен белүгә тест узарга кирәк. Чаллы мэры Наил Мәгдиев Татарстан мәгариф һәм фән министрына капиталь ремонт өчен акча бүлеп бирүне сорап мөрәҗәгать итте. Шәһәр башлыгы сүзләренә караганда, тагын 16 мәктәп һәм 59 балалар бакчасы яңартылуга мохтаҗ. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллының 25 гаиләсе ана капиталына сертификатлар алды. Чара Тантаналар сарайында узды. 2007 елдан бирле шәһәрдә ана капиталына 64 000 ярым дәүләт сертификаты тапшырылган. Тантанада Лилия Гатина да булды. 25 бәхетле гаилә арасында Мөхәммәтшиннар гаиләсе дә бары. Тантаналар сараена Светлана кызлары Эльвина һәм 2 айлык Ясмина белән килгән. Ана капиталын тапшыруга бик шатландык ди Чаллылы. Яшь гаиләләргә мондый ярдәм бик мөһим. Наверное, на будущее детей. Недвижимость, скорее всего. Такая поддержка как бы нужна. И поддерживаем. Когда нас пригласили, это было очень неожиданно, очень приятно. Весь день потом ходила, думала, что же надеть, как же будем мы там выглядеть. Чакырылган гаиләләр арасында Евгения һәм аның ире матур кушаматлы СВО ветераны да бар. Ана капиталын алырга алар беренче балалары Илая белән бергә килгәннәр. Яшь гаилә шулай ук ана капиталын торак шартларын яхшыртуга тотарга планаштыра. Город поддерживает нас не только в плане и морально, и материально. Такие подарки нам на праздники всякие, то есть тоже выдают коробки, то есть продукты. Ана капиталына сертификатларны шәһәр мэры Наил Мәгдиев тапшырды. Пусть в ваших семьях царит мир, согласие, любовь. Пусть почаще в ваших домах слышится детский смех. Мы вам искренне желаем всего самого доброго. Әлеге вакыйга белән Чаллы гаиләләрен шәһәрнең иҗат коллективлары да котлады. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Шоллыда кызлар саны тагын бирге артты һәм ул шәһәрнең 3000-нче баласы булды. Бу Мичман кушаматлы хәрби хезмәткәрнең кызы. Шундый тантаналы вакыйга уңаеннан яшь әтигә ял биргәннәр. Шуңа күрә ул сабыйын бала тудыру йортыннан чыгару тантанасында катнаша алды. Анда шулай ук яшь әти-әнинең барлык туганнары һәм дуслары да булды. Бөтен зур гаилә һәм дуслар җыелган, алар матур, бәхетле чәчәк бәйләмнәре күтәреп кечкенә Әминә һәм аның әнисе Анна белән очрашуны көттеләр. Алар моңардан санаулы минутлар гына аерып тора иде. С большим трепетом и волнением мы приглашаем в зал счастливую маму и долгожданного малыша. Һәм менә гаиләнең озак көтелгән очрашуы. Мичман кушаматлы хәрби хезмәткәр яраткан хатыны Анна һәм кызы Әминәне каршы ала. Нәниләре аларның беренче балалары. Яшәни сүзләренчә, ире аның белән бала тапканда да булган. Это очень важный этап в жизни нашей семьи. И как он уже позже поделился, он оказался очень счастлив побывать на родах. Он говорит, если будет еще, то я еще пойду обязательно. Я тебя одну не оставлю. И его поддержка для меня очень много значит на самом деле. Аннада Мичман кушаматлы сугышчы өчен ныклы терәк, ир Сириядәге хәрби операциядә катнашкан, диңгез пехотасында хезмәт иткән. СВО башлангач гуманитар ярдәм җыю һәм җибәрү белән шөгыльләнә, аннары сугышчан иптәшләренә ярдәм итәргә китә. Ул Росгвардияның махсус отряды хезмәтенә кушыла. Аны бала тууы уңайыннан берничә көнгә җибәргәннәр. Ир кызы дөньяга килү мизгелләрендә күрә. Ну, она попросила, потому что, чтобы я присутствовал, чтобы ей было проще, легче. Побывав там, я вообще теперь не представляю, как девушки одни переносят все это. Я думаю, без меня ей было бы очень тяжело. Очень счастлив, очень отцовские чувства непередаваемые. Очень красивая, маленькая моя. Бүгенне яшь гаиләнең барысы да бәхетле иде. Тантаналы чыгарылышка алар зур команда белән килгән. Минем өчен бик бәхетле, шатлыклы көн бу. Без аны бик озак көттек. Оныгым бик күп җирләрдә хезмәт итте. Шуңа бу оныкны көтеп алган онык. Без барыбыз да моның өчен бик шат. Без бәхетле. Әлегә бераз вакыт бар, яшь әти-әни бер-берсе белән үткәргән һәр минуттан ләззәт алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабдзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол. Виноград Тайфи 99,90 за килограмм. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 2 сентября с 11 до 13:00 в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Компания Толла. Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.